أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Альберт, сәлем айтып қал. Қардаштар, ауылдаштар, милләттәштәр, Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламның хадисіне айтылған кім Алла Тағаланың өйін үштей бұл дүниялы һәм шунда ғибадат қылынасақ деген, Алла Тағала шундай өйді ожмақта бәндәләріне эшләйсәк деген. Ул мәсет эшләүдің савабы әлбиттә бик күп, файдаһы ла күп, белгәненә лә, белмәгәненә лә. Безнең һәрбер авылда мәсет булуы үзенә бер авылдың нигезе кеүек инде. Авылдың исеме кеүек дип әйтергә була. Күренеп тора авылдан һәрбер авылга кергән ердә мәсет күренеп торһа, был авылдың исеме лә әйтергә була. Ниндәй кешеләр бұл авылда яшәй икән. Мәсет булгач әйтмәкчеләр, бұл авылда иманлы беренче кешеләр яшәй. Әлбиттә тәртипле булырга тиештәр дин буенча сифаттарына килһәк. Күп хәзерге заманда булган насар кылыктардан, әдәпсезлектән кешене бер тоту урыны була, тәртипкә сакыру урыны була. Чөнки мәсет, азан кыскырып торылһа, барыбер кеше намаз укымаган хәлдә лә барыбер исенә алып торасак иншалла. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Әлбәттә, иң беренче төп мәсьәлә безнең милләтебез, халкыбыз бердәм булуы өчен иң тәүлә без үзебезнең динебезгә кайтырга тиешбез. Хадислар буенча Алла Тәгаләнең яратканы көчле мусламанды яратты дигән, бигрәк тә. Шуның өчен көчле мусламан булырга тиеш ул физик яктан да, белем ягынан да. Ер бездә Аллага шөкер етәрдек. Монда бер мәсҗид түгел, әллә ничә мәсҗидләргә була. Но иншалла бернесен. Шулай ук эшләргә була, нияттә бар без спортзал эшләргә. Өлкән булмала, балдар үсә, балдар безнең көчле булырга тиеш, иманлы булырга тиеш, рухи яктан да, физик яктан да безнең көчле булырга тиеш. Шул вакытта безнең динебез дә хаклана, милләтебез дә, халкыбыз да, телебез дә. Стеналарын күтәреп, башын япканда, быелгы елда булһа, икенче елга иншалла асырга дип ният бар иншалла. Аллага шөкер, менә безгә икенче райондан, авылдан, икенче калалардан мусламан кардәшләр киләләр, ярдәм кулын һузалар. Әлбәттә, шулай бердәм булһак, бездә көч тә була, бөтә яктан да без алга да китәсәк бит иншалла. Аның өчен без иң тәүле бердәм булырга тиеш, безнең бер дин булырга тиеш, бер белем булырга тиеш. Шул вакытта без көчле булачакбыз иншалла. Һәм үзебезнең менә халкыбызны ла, милләтебезне ла бөтә яктан да хаклап калачакбыз иншалла. Иншалла. Астана ядырда қойырым. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
أشهد أن لا إله إلا الله